Имя Семен Хатмуллин Нияз Азатович. Тренерім Хидиятуллин Фәни Фәнисович. Мен Орша районынан 6-ші мектептен. Нешенче класс? 5-ші А класстан. 5-ші А класс. И неше ел шөгыльләнәсең инде? 3 ел. 3 ел шөгыльләнәсең. Кем кушты сиңа көрәшкә барырга? Әти көрәшкә бирде. Әтиең кем исемле? Хакимуллин Азат. Азат. Мөхтәрович. Ие. Ул үзе көрәшчеме әллә юкмы? Benim Əti'nin двоюродный обысы, самбист, dünya şampiyonu meni samboga берesi келмегенде күрәшкә берді. Ул самбисның исеме ничек? Рамиль. Рамиль исемле. Ярар. Атнага ничә тапкыр шөгыльләнәсез? Атнага 3 тапкыр. 3 тапкыр шөгыльләнәсез. Име, син яратасыңмы бу спорт төрен? Яратасың? Җиңүләрең бармы? Җиңүләр бар. Ишкарала чемпионатында Марыйда алдым. Беренче урынга ничә килода? 32 килода. Бүген ничә тапкыр көрәштең? Бүген 2 тапкыр көрәштем. 2 тапкыр көрәштең. Икесендә дә чиста җиңдең име. Көндәшләрең кемнәр белән көрәштең бүген? Көндәшләр Соломовая. Әйе. Üçüncüsü Malasamavaya, Orşa rayonu. Орша районы. Бүген җиңәрмен дип уйлыйсыңмы? Üçlükкә эләгәм. Üçlükкә эләгәсең. Беренче урынны алырым дип уйлыйсыңмы? Ана şimdi бик тырышырга кирәк. Әйе. Шуңа күрә әле алдан Җиңүләрең алда булыр име? Шулаймы? Яра уңышлар сиңа, яме?